Татарстанга килдем, монда, например, икенче әйбер бар. Син татарча сөйләшәсең, кеше белән кем әйбәт сөйләшә, ул әйтә: "Ой, синең шундый куркыныч акцент, дөрес әйтмисең, монда склонение не то, это не то", и сине в комплексы вгоняет. И еще әйтә, син типа дөрес татар түгелсең. Сизәсең моны? Или, например, бар еще шундый фактор религии. Монда тоже очень важно. И күп татарлар, алар если типа син что, типа там уразаны тотмыйсың или этот, и син типа дөрес татар түгел тоже. Вот. А еврейларда, оларда нет такого, олар не смотрят, типа, обрезанный, не обрезанный, да, еще что-то. Шунды еберлер юг, олар всех... Bizde тоже уж не смотрят, Анна, таки. Да? Бар инде бар, таки қора беруші, текшір беруші, yok біздің. Күннің қайырлы сағатында исәмісіз Харбергзада, құрметлі тамашашылар, шушы подкастны қошқан кішілер, алдан ук рәхмәт үзләрін әйтәбез сезгә. Безнең бүген ниһаят килеп җитте шундый вакыт, подкастыбызның исемен дөрес итеп ачыклап әйтергә. Шулаймы? Все. Подкастыбызның исеме Ник Тик дип атала. Шушы подкастка без чакырабыз төрле кунакларыбызны һәм нидер гади сораулар биреп, менә безнең өчен, гади халык өчен шул сорауларга җавапларны табып, шуларга җавап бирергә тырышабыз. Кунакларыбыз төрле, менә бүген чакырылган, бүген шушы студиягә килгән кунагыбызны тәкъдим итәсем килә. Айнур Ахмәтов. Айнур безнең якташ, менә бүген көндә Казанда бит дөрес? Әйе. Казан кешесе дип әйтсәң дә була. Инде аны ул әле үзе тагын читтә яшәү тәҗрибәсе дә бар. Менә шуның турында сөйләшеп, шуның турында бүген әңгәмә карасыбыз килә Айнур белән. Һәм безнең әлбәттә гадәттәгечә студиябызда Әйдә Шаяр татар КВН лигасының җитәкчесе Рамил Агдеев. Татарлар, читтә яшәүче татарлар. Һәм ничек ул яшәгәннән соң кире әйләнеп кайту туган янга. Менә шушы темага сөйләшәбез килә безнең кунагыбыз Айнур белән. Айнур, беренче сорау, әйдә башлыйк. Үзең туып, үстең кайсы якта, кайсы җирдә? Минем әти-әниләр һәм әби-бабайлар, алар Башкортстаннан. Һәм мин дә тудым. Татарлар, татарлар, мишәрләр, типтәрләр. Мин тудым Уфада һәм Уфада үстем. Ләкин мин үстем шундый средада, инде ул күбрәк урыс средасы булды, инде без урысча сөйләштек. Без сизәбез. Ну, синең теге татар теленә тартылуың бик менә теге зур. Рәхмәт. Һәм инде мин, татарлык турында уйламадым да. Ничектер йөрдем, менә аннан мин кирдем университетка, Петербургка, күчеп киттем Петербургка, урыс шәһәренә инде. Һәм анда 5 ел укыдым, аннан соң гына Казанга күчтем. Менә Казан минем 3нче шәһәр. Менә шулай. Шулай иттереп, сине димәк, Өфә калаһыннан Без Өфе, гафу итегез, бу безнең теге хөрмәт итеп күрше безнең республиканы Өфе калаһы. Аннан күчеп киттең, димәк, безнең илебезнең икенче баш каласына дисәң, Питер тормышы дип әйтәр бит. Кемдер теге Мәскәүгә, кемнедер үстери, үзенә тарта Питер. Ни сәбәпле ул якка китүең иде? Мин Питерга киттем. Миңа Петербург бик ошады. Мин мәктәптә укыганда барган идем экскурсиягә. Һәм Петербург, менә бары ике кеше, ике типлы була. Кемгә Мәскәү ошый, кемгә Питер ошый. Менә Уфадан күп кеше Питерга күчеп килә. Минем, например, мәсәлән, минем университетта беренче регион койдан күп абитуриент килгән, ул Башкортстан. А Казаннар Мәскәүгә китә. Потому что монда ерак түгел, тиз генә баралар. Һәм инде менә мин шулай Петербургка күчеп килдем, һәм анда күп татарлар белән таныштым. И анда гына мин аңладым, что мин татар кешесе, ниндер татарлык миндә ачылды, менә татар теленә ничектер тартына башладым. Дөрес әйттем. Тартыла, юк, ансы чыннан да шулай, теге җиргә киткәч ничектер үз ягыңа, үз халкыңа, үз телеңә, үз мәдәниятеңә ничектер икенче төрле карап яшәсең. Бу бик кызыклы күренеш. Менә шулай итеп теге читкә китеп, шуны күреп, шуны ничектер ләктереп, хәзер инде кире дә кайтып җиткерде синең шушы хис, дөрес бит инде? Шулай. Шул якка таба синең эшләрең дәген албарлап, татар теле белән бәйле. Әлеме? Казанда, ул инде скорее как хобби. Татар теле, без хәзер проектлар алып барабыз, безнең YouTube канал Үрдәк ТВ. Без минем хатыным татар телендә җырлый, а мин аның блогны алып бару өчен ярдәм итәм инде. Татар без
иң шәп ниндер хитларны татар теленә тәрҗемә итеп җырлыйбыз. Мин шуларны тәрҗемә итәргә һәм ничектер блогны алып барырга ничектер ярдәм итәм инде. Һәм безнең монда Казанда без эшли идек татар өстәл уеннарын, безнең бар иде татар яшь мәкәрләр оешмасы бизнесларда, без шул проектны да эшләгән идек. Һәм инде төрле проектлар монда татар белән бәйләнгән проектлар бар миндә. Ансы шулай. Әйе. Менә карале, син китеп менә шушы ниндидер татар хисе дип әйтсәм дөресрәк булыр, ачыкланганын сизеп, шул якка таба тартылып, беренче мәртәбә ничек нәрсә белән бәйли иде менә, кая кемнәр белән танышып, ничек эшли башлаган? Беренчедән инде мин килгәч, Санкт-Петербург, Урыс шәһәре, сез аңларга тиеш. Анда кешеләр университетка төрле яклардан керделәр. Мин укыдым Санкт-Петербург дәүләт университетында. Анда Петербургтан кешеләр бик аз иде инде. Анда бөтенесе в основном инде западная һәм центральная Россия. Алар белмиләр. Минем исемем Айнур. Алар ишетәләр, шундый инде. Или в лучшем случае инде Айнур iPhone. Менә шулай ничектер. Аларга аларның представлениесында вообще Казан, Татарстан, Башкортстан, Уфа ул вообще Россия түгел. Алар даже аңламыйлар кем без. Потому что аларда шундый мәгълүмат башында юк. Алар мине күрәләр, минем внешность буенча аңламыйлар кем мин. Кыяфәт күп сөйләмәй менә татарларда ниндидер юк бүген. Исем буенча да алар аңламыйлар. Вроде ул кавказец түгел, вроде бик азиат та түгел, вроде аңламыйлар. И мин шул чакта сизә башладым, что мин инде икенче. Мин бит күрәм инде, кешеләр минем исемне, минем дус иде бар иде анда тоже Стәрлетамак бер егете, Габидуллин. А мин Айнур Ахметов. И безнең физрук все время говорил: Хабибуллин, Айпур, киттек, типа, И ул бүтән татарлар без шулай инде анда ничектер башта университетта мин таныша башлады. Мин менә ишетәм Руслан Гарипов, например. 100% татар, ул там кайдандыр типа Кировтан. И без шулай менә берләшмә ниндер землячество инде оештыра башладык неформальный. Вот, а аннан соң мин начал гуглить, типа татарлар Петербургта. И бәсенәсә беренче килеп чыга, если син гуглишь, татар дискотекалары. Вот, и мин татар дискотекаларына барып, шунда эшли башладым. Шундай, шәк-шәк пати инде. Гел шундай нәрсә белән бәйле булырга тиеш. Анда бер татар сүзе, бер нинди дә булса, һәм соңыннан пати булырга тиеш. Пати, именно пати, ял итәбез. Вот шулай мин кирип киттем инде татар дөньясына. Башта мин дискотекаларны күрдем. Аннан мин КВН уйнаган идем, еще Уфада башладым. Һәм безнең икенче татар егете белән шундый идея килде татар КВН командасын оештырырга. Һәм без татар КВН командасын оештырдык, һәм Международный союз КВНның официаль лигаларында уйный башладык инде. Менә шулай. Без Айнур белән инде әле качан таныш, без аның белән Сочида таныштык, алар берничә тапкыр Сочига барып, үзләренең команда белән, сезнең команданың исеме ничек иде әле? Сборная улицы Джалили. Сборная улицы Джалили. Менә шул команда белән анда повышенный рейтинг алып, второй турда уйнап, ниндер, тәҗрибәле команда, тәҗрибәле бик команда иде. Ансы теге КВНда уйный башлагач, сине әгәр дәгән ул уен ничектер теге үзенең рәтләренә бастырса, анда тәҗрибәне уеннан уенга җыя барасың, ансы шулай. Һәм инде шулай иттереп син татар теге брендын, Джалил бит бар бренды, теге Тукай, Джалил, татарча бренд, шунда Питерда инде теге әзрәк реклама ясадылар. Безнең шундый идея булган иде инде. Чтобы син уже сәхнәгә чыксаң, кешеләр ишетәләр татарлар, алар сезнең битләрегезне күрәләр. Шулай бит. Ниндер ике сүз татарча ишетәләр. Һәм аңлыйлар вообще кемсез. И без шундый инде безнең әзрәк пропаганда, булган иде. Без Петербургта уйнадык, Великий Новгородка та уйнадык, Сочига бардык и ниндер вот шундый. Без второй турда уйнамадык, чтобы без просто Кубок чемпионов та уйнаган идек. Сочида чемпионов ул икенче тур сыман иде. Без дәгән анда уйнаган идек. Ул типа между ниндер инде. Сочида бар, Сочида зур фестиваль, ике өлешкә бүленә. Беренче турында бүтән командалар катнаша. Икенче турында бары тик менә шу беренче турдан уза алган дир кызыклы команда. Карагыз, менә мәсәлән 500 команда җыелса беренче турга, икенче турда кала 50 генә команда, менә шулай. Карагыз, менә Айнур Питерда шундый команда Җәлил исеме белән ясаган. Ул бар бит инде ниндер пиар бара, теге татарлыкка. Менә минемчә әзрәк җитми ул, менә ул пиар җитми сыман регионнарда, бөтен дөньяда теге татарлар темасын күтәрү. Мәсәлән, менә без шул КВНда сборная татарской лиги командасын беләсез бит инде.
Biz aның белән барган идек Мәскәүгә һәм уйнадык анда международный кубокта. Һәм инде менә Дагестан кешеләре ясаганнар Мәскәүдә зур залда, зур международный кубок. Һәм инде Дагестаннар уйнады, армяннар, менә без килеп уйнадык. Һәм анда күрсәттеләр менә берничә видео шул КВНның башында. Алар Дагестаннан килгән кешеләр Мәскәүдә ничек алар ясыйлар анда үзләренең борьба клубларын, ничек Дагестан вообще үсә, Мәскәүдә ничек үсеп бара. Менә шундый мәҗлесләр, менә татарларны, мен шул вакытта уйладым. Татарларны белмиләр, чөнки без менә шундый мәҗлесләр ясамыйбыз. Бездә Мәскәүдәме шунда? Моның үз ягы бар. Моның турында әйтергә генә булмый, ясамыйбыз дип. Ничек кенә әле ясыйбыз? Син шул Сабантуйны кара, Мәскәүдә Сабантуй һәм концертлар. Бу ничек тә булса, зур шәһәрнең теге зур урынын ала торган, шәһәр өчен теге мондый гына үтә торган түгел, официаль зур рәвештә. Моның турында күп рекламалар ясыйлар бөтен шәһәрдә. Шушы көнне Мәскәүдә була Сабантуй, бәйрәмнең бөтен исемнәре, бөтен милли тиешле, бөтен булырга тиеш урыннары, бөтен булырга тиеш әйберләр белән шулай итеп үткәрелә. Бу бит әле бер шәһәрдә генә түгел. Минем сүзем чыга бит Айнурның әйткән сүзеннән. Ул әйтә, менә мин килдем Питерга һәм Айнур, беркем дә белми. Ансы шулай. Татарстан, Башкортстан, кайда ул? Беркем дә белми дип әйе, бик әз халык белә. Кайда ул? Казахстан? Ничектер шулай. Менә Дагестан, Чечнялар, алар, более пропиаренный. Алар пропиаренный, но алар кешеләр тоже аңламый, кем анда кем. То есть кешеләр бит даже Дагестанец юк бит шундый милләт Дагестан. Анда күп милләтләр. Анда күп төрле милләт. Кешеләр тоже аларда, кавказецларны алар просто обобщают. И тоже кеше бик, аларда үз арада до конца, мне кажется, белмиләр инде кем анда кем. Алай булырга мөмкин. Анда бик күп халык, аларның телләре, аның тагы шуның өстәмәсенә, аларда тагы нәрсә белән килеп чыга, аларның телләре төрле. Анда мәсәлән менә күршедә яши торган авыл, берсе бер халык, берсе икенче. Болар бер-берсен аңламыйлар бөтенләй. Күз алдыгызга китерегез Татарстанда, менә үзеңнең районыңа, син мәсәлән Сарман районы беләсең, авыллар мәсәлән. Я син Башкорт районында беләсең ишәндер акчан. Күз алдыгызга китерегез күрше авыллар, менә сезнең тора. Халык бер-берсен аңламый, нинди телдә сөйләшкәнен. Менә шундый хәлләрдә, алар шуңа күрә генә кыенрак. Дөрес әйтәсең син, Рамил, менә бу нинди кушып җибәрү турында. Минем нәтиҗә бар. Менә Айнур ул Афәрин, ул менә ниндидер проект эшләп җибәргән шул. Улица, сборная проспект Джалили дигән. Һәм инде менә барыбер һәрбер районда, һәрбер шәһәрдә бар бит инде нинди татар актив теге инициативный кешеләр. Минемчә, барыбер теге татар җанлы кешеләр бик күп. Куркмаска кирәк, ясарга кирәк шундый проектларны. КВНда менә кая ул алып китте безне? Ул бит без бит киттек Петербургтан. Безнең бөтен актив 6 кеше без Казанга күчеп килдек 2016 елда. Петербургта безнең движуха инде бетте. Хәзер. И то есть ул с одной стороны син втягиваешься, татарлыкка ничектер идешь, и татарлык монда син уйлыйсың ул Казанда дип. И монда күчеп киләсең. Монда бетә. И менә шундый моментта бар. И монда плюс та бар, минус та бар. Мәсәлән, теге утечка мозгов дигән әйбер бар бит. Мәсәлән, Казан үзенә җыя иң актив кешеләрне үзенә барыбер тарта тарта. И бөтен кеше кем белән без общаемся инде элемтәдә, алар бөтенесе шундый татар тусовкадан, Пермьдан, Тольяттидан, Самарадан, Новосибирскстан, вот ул Тольяттидан, ул минем тусовка хәзер инде. Тоже икенче татарлар кем күчеп килде. Казанда яшиләрме алар? Менә мин шундый берне сезгә әйтергә телим, менә сез монда кем Татарстанда татарлар яши, и регионда biz ике төрле дөньяда яшибез. То есть безнең өчен кем регионларда яши, безнең өчен татарлык ул менә ничектер инде атрибут кебек. Монда ул как данность. Аңлыйсызмы? И без монда килгәч, без үзебезне ничектер более счастливыми, бәхетле итеп сизәбез, чем, например, монда яшәгән кешеләр. Әйдә, менә шул теманы ачыклыйк әле, теге зов татар дигән әйбер, теге татар җан. Зов крови дип. Менә регион Официяга миндә кысламас әңгәмәгезгә, ничектер төшеп калдым. Әйдә. Сез ничектер кызып киттегез, туктай алмыйсыз. Безгә дәвам итәргә кирәк темасы, как раз. Менә хәзер сөйләшә башлаган шушы җан тарту дигән. Шушы теманы бит. Менә шушы дөресрәгә тамыр тарта башлый. Ул чыннан да сизелә. Менә син аны үзең дә хәзер аңлыйсыңдыр. Ул әйберне тоеп, аны сизеп була яшь барышы белән генә. Менә яшең арта бара.
шулай. Акыл орта бара. Шуның аша әлбәттә шушы. Мин шуның белән генә бәйлим. Мин шуның әлбәттә бар теге яшьләр дәген, беренче, икенче курс студентлары алар инде без теге янып тора торган. Күбесенчә. Менә шушы, менә мәсәлән, үземнең Эйме, Рамил синең дә нәкъ шулай. Менә көчәя бара, менә шушы хис хәзер, менә яшь арту белән генә. Син күрдеңме, синеке монда нәрсәсе кызык Айнурның менә үзенең кем икәнен ачыклавы әйтә, менә шикелле, менә Айнур утырган аудитория дип алсак, менә син шуның аудитория эчендә утыра, бара лекция. Айнур утыра, тыңлый лекцияны аңлый алмый. Айнур ишек артына чыга, аудиторияның ишек артына. Ишек не яба. Шунда ишектә укый, нәрсә язылган аңлый, ишекне ача, кирегә керә. Хәзер мин сезнең белән дигән шикелле. Айнур сөйләле, менә ничек ул? Кой нәрсә аша, ниндидер вакыйгамы, ниндидер хәлме? Я яхшымы, я начармансы, ничек барадыр? Нәрсәдән соң килә башлады шушы хис? Ничек сизә башладың? Ну, Беренче менә ачылыш каян килә? Мин бит үстем Уфада. Уфада онда тоже такая мультикультурная инде среда. Син үсәсең, синең белән башкортлар, татарлар, кемдер еще, и син күрмисең, что ул нормально. А Петербургка күчкәч, мин күрдем, что син уже онда там Иван, Костя, Миша, и син бер генә Айнур. Бүтән Петербургка икенче Айнурларны мин беркемне дә белмим. Тапмадым. Тапмадым, әле дә белмим. И син уже аңлый башлыйсың, блин, мин бит получается ниндер икенче. И шул вот инде только на фоне икенче кешеләрдән син аңлый башлыйсың, что син икенче, и син уйлый башлыйсың, а кем мин? А кешеләр бит сорыйлар, а син кем? Син такой, а мин белмим. И китәсең, эзлисең, менә китапларны укыйсың. Ниндер җаваплар табырга. И сөйли башлыйсың кешеләргә, син мин Волжская Болгария, анда Казан ханлыгы сөйли. И үзеңә ништер кызыксынасың. И шулай китә инде вот так клубок, Сымында нәрсәдер такой, упс, татар җаны. А бар икенче кешеләр кем әйтәләр? Татар моңы куямындамы? Монда чакра, татар чакрасы ачыл. Монда татар моңы. Үч пишмак кебекне. Андый. И как раз мен анда уртада теге ни шулпан итә торган җир. Исти торган ай. А икенче бар рефлекс, что наоборот кешеләр алар стараются тизрәк ассимилироваться. И әйтәләр, мин урыс, типа, и все. Пофиг, что там, например, исеме Тимур Шайхутдинов. Минем менә шундый Уфада дусым бар, дус таныш кеше инде, Тимур Шайхутдинов, может, син аны беләсең тоже, комичек. И ул әйтә, мин урыс. И исемен, баласының исеме, ол, например, исем берет Теодор. И он вообще самоидентификация Саюк, например. Он просто урыс дип үзен сизә. Потому что оның вот бер кашан да шундый момент булмаган кашан ничектер ул почувствовал, что ул там татар дип или там башка. Андый кешеләр бик күп шулай. Булырга мөмкин. Монда бит син үзеңне ничек булса, менә син дөрес әйттең, ул теге самоидентификация дигән бик урыс телендә матур сүз. Ачыклау дип әйтсәң булай инде, үзеңнең кем икәнлеген. Үз үзеңне сизү дип ничек. Менә кем ничек сизә, күрдеңме? Менә сиңа ничектер менә шулай килгән. Шулай төшкән, сиңа ничектер үзең ләктереп алгансың. Мондый кешеләр дә бик күп, теге Тимур сыман кешеләр бик күп. Нәкъ шулай. Һәм Айнур сыман кешеләр дә бик күп. Нәкъ шулай. Менә шуңар күрә. Менә чит илләрдә, регионнарда яши торган татарларның менә монда ниндидер татарлыгы бар. Менә алар барыбер ничектер Татарстанны, татарлыкны ничектер ныгырак яраткан сыман. Сезнең бармы андый сизүләр? Менә дөресрәге Сизәсезме андай берне? Нәкъ шулай, дөрес әйтәсең. Просто Нишләп алай ул? Менә безгә Татарстанда яши торган татарларга ул җитми сыман әзрәк. Менә шундый татарлык. Ул менә Айнур үзен бәхетле кеше, Казанда яши. Нәкъ шул сәбәпле. Нәкъ шул сәбәпле менә безнең Айнур белән бүгенге әңгәмәбез ни өчен менә шушы татар җирендә, Татарстан җирендә яшәүче кешеләр үзләрен татар дип шуңа хәтле менә Айнурга карата. Айнур читтә яшәп үзенең кем икәнен ачыклаган. Монда яшәүчеләр кимерәк аңа карата. Мин теге чагыштырып кына әйтәм, шуңа күрә карата дип. Чагыштырып шуңа гына әйтәм. Ул килеп чыган ниндидер мугъҗизалы сәбәп белән, минемчә. Кеше нишләптер теге үзенең кем икәнлегенә шул хәтле теге карый, ничегрәк әйтим, җиңел итеп, яра бар инде бар. Ул шулай карыйсың, игътибар итмисең. Менә хәзер сизәбез, үзегез беләсез. Хәзер сизелә. Татар теле белән менә шушы килеп чыккан бәхәсләр аркасында хәзер сизелә, кирәк. Менә Рамил син әйткәнең нәкъ шулай, татарлар турында теге бәк аз беләләр, нәкъ шулай. Син дә Айнур әйткәнең, теге Казан дигәч Казакстан дип. Менә күрәсеңме? Ник? Нәкъ шулай безнең күрше халык, бертуган халык дисәң дә була, шулай бит инде. Казаклар, ник алар турында беләләр? Халык исемен, милләтен татар дип әйтәсең, бәган ала бетермиләр. Ничек уйлыйсың? Ни сәбәпле булырга мөмкин? Менә син Питерда яшәгән кеше. Пиар азрак җитми. Например, Казанны беләләр, ну, если әйтсәң, например, Рубин.
Я халық ара түрлі өте тұрған вакыйгалар. Мен көшіп келдім, Петербургта әле университетта булмаган иде, бер нәрсе дә Казанда булмаган иде. И Казан турында бер нәрсе дә. Но Казахстан булса инде ул бит инде дәүләт, ул постоянно федераль повесткасында СМИларда ишетелә, а федераль повесткада онда Татарстан юк. И вообще регионлар юк. Бары тик ил генә, мәсәлән, Россия һәм Казахстан. Шулай. Һәм и еще шундый эффект без күрдек, без күп татарлар, кем яши регионларда, алар карыйлар нәрсә Татарстанда нинди хәлләр бара. А Татарстанда татарлар белмиләр нәрсә Татарстанда нинди хәлләр бара, ну татар теле белән мәсәлән. Белеп бетермиләр. И шул, например, бит татар телен 2017 елда беткән, ну мәктәпләрдә шул ситуация булган иде бит. И монда татарлар бит беркемдә белмиләр, алар, ну урамга чыкмыйлар, алар постлар язмыйлар. А регионларда ул очень ничегдер остро воспринималось. Как атака вот на синең суверенитет. А монда типа кешеләр такие, ну ладно, типа күбрәк больше часов будет на русский язык дип шулай шундый. Ул Питердан шулай сизелдеме сен? А Питерда сизелә ул типа ничего себе, типа безне атакуют, там надо ничек эшләргә, ниндидер әйберләр. А монда кешеләрдән сорыйсың, ну типа есть и есть, ладно. Вот. Халык төрле бар. Нишләп тора синеңчә? Ну, вот то же самое, что кешеләрдә, которые живут за границей, например, уруслар, или вообще Россия кешеләр инде, не то что уруслар, урус в русском мире инде живет, олар тоже бик остро ощущают то, что в России инде происходит. Это шундый эффект диаспоры, если син китайцың и яшисың койдадыр и смотришь со стороны, сине ул более остро ощущается. А мында яшәгәндә сине как бы быт уносит, еще что-то, и ул как бы... Айнур әйтте бит инде, менә ул теге цени то, что имеешь. Бар бит шундый мудрость, әйме? Зирәк. Зирәк ул мудростьмы? Ну, цени то, что имеет, тан соң зирәк инде булышмыйча. Цени то, что имеешь. Без монда яшибез Татарстанда, теге татар атмосферасында инде туган, һәм инде, ну, барлык как данность. А менә Айнур әйтә, мин Казанга килдем, һәм мин монда бәхетле кеше, чөнки мин менә татар темасында хәзер яшим. А без аны как-то не ценим сыман. Менә шундый әйбер. Шулайрак. Ансы шулайрак. Монда менә ни эшләтеп була дисәң, менә дөрес сорау. Менә хәзер син бит инде күрә торып, шушындый хәл икәнен хәзер күрә торып, хәзер син шуның эчендә, хәзер син Татарстанда ниндидер эш алып барасың, шуңа карата син аны әйттең, төгеләргә хобби шикелле бара. Менә бүгенге көндә нәрсә эшләргә була? Шушы татар халкын ничектер берләштерер өчен. Кайда гына булмасаң син. Кайсы регионда гына булмасаң. Беренчедән кирәкме аны? Беренчедән кирәкме берләштерү һәм ничек эшләргә? Кирәкме? Или без дөнья кешеләре шулай ук теге. Ну, башта кирәк уйларга нинди безнең максатлар бар. Инде ну максат бармы? Безнең безнең максатмы? Или вообще бөтен татарлар? Гомумән алганда инде нинди максат, менә шушы берләштерү нинди максаты булырга мөмкин? Шундый сорау. Ну, башта инде, ну, наверное, надо аңларга бар бит шундый теория типа пассионариев инде Гумилев буенча, что если, например, 1 или там 5 или 3 ниндер процентка нәрсәдер идея, ну, халыкның идеясы ниндер мөһим, ул бөтен халыкка распространяется. Вот мин уйлыйм, что безнең дә шундый критическая масса бардыр. Татарлар арасында. Кемгә бик мөһим татар телен сакларга, татар мәдәниятен сакларга и шуны ничектер инде дәүләтне, Татарстан дәүләтен Россия составында ничектер чтобы более федеративно инде, чтобы было больше автономии. Ну, вес, чтобы. Чтобы. Вот. И меня бик яхутларның еврейский пример, меня бик ошый, минем бик күп дуслы яхутлар бар, и онда нәрсә бара. Сез беләсезме канал Парфенов? Парфенон. Помните «Русские евреи» передача? Оның бар. Вот, и оны беләсезме кем заказал? Еврейский фонд Генезис, оның нинди, ну, дескриптор инде, чем занимается? Фонд развития еврейского самосознания среди русскоговорящих евреев. И что олар делают? Олар развивают среди, ну, например, олар говорят, син кем там, например, Рамиль, син говоришь, мин татар, олар говорит, подожди, а давай посмотрим, кем син атия, нилер, бабайлар, и находят где-то, например, нилер, аби, бабай, яхуд, тип. И олар говорит, син яхуд. И кеш такой башта уйлый башлый, типа, может, ну, білмеймін, ну, например, менің дусым білем шулай болды прям недавно. Онан олар айтали, а син айда бесплатно съезди вот в Израиль, Кораб ничек анда, ну, оны алып баралар, таглит деген ол бар шундый программа, олар анда 2 атна яшиләр или 11 көн.
И ул қайтты менің досым, ул башта айтайы мен урыс. Қайтты, қазір это все, мен типа, ну, мен вот яхуд деп өзімні уже начал чувствовать. Неңді сірлер еткендер анда. И оларға даже бір нәрсе де айтмадылар, олар просто көрділер. Понимаете, вот просто көрділер. И біздің да шундай эффект бит болды. Біз бит тоже Қозғанға көшіп келдік, башта біз келдік татар яшьләре көннәренә, башта келдік бүтін дөнья татар форумына. А татарлар мында шул форумларда олар булмадылар, олар белмиләр нәрсә ул татарское единение. Менә шуны безгә артырга кирәк. Ничектер? Карагыз әле, бу яһудлар белән бәйле минем бер дусманның нақшында кыска гына бер хәле бар, яңа 17 яшь тулгач, мен 17 яшь тулгач әби килде дә, 17 яшь тулган көндә ди. Мен әйтте ди, улым, безнең яһуд икәнне бер көнгә дә сөйләмәде. Әйтәм, әби, безнең дә яһуд милләсендә ди, әйтә юк ди. Менә шундый кыска гына бер хәл. Аларныкы карагыз әле, чыннан да менә шушы катнашучылар саны. Тамашачылар саны. Татар телендәге ниндидер булса бәйләнгән проектлар беләме. Ни өчен тамашачылар турында әйтәм? Чөнки хәзер бит инде аңлашыла. Күп кенә идеялар, күп кенә проектлар, алар интернетка китә. Беренче чиратта шунда чыга. Я ниндидер мәгълүмат булыпмы, я ниндидер яңалык булыпмы, я ниндидер проект булыпмы, шунда килеп чыга. Беренче чиратта. Берләштерү өчен менә синең эшең бара ниндидер. Бүгенге көндә нәрсә әйтә аласың менә интернет? Татарлар интернетта нәрсә әйтә аласың? Менә хәзер теге идеяны һәм бу идеяны менә берләштерәм. Менә башта безгә кирәк самоидентичностьны, самосознание башта ачырга. Ул инде беләсеңме нәрсә ул воронка продаж? Аңлашылды. Вот, башта самый зур этап, башта самоидентичность. Анан кеше кызыксына башлый минем кебек. Мин 3 ел элек сез минең белән татарча сөйләшсәгез, мин вообще не мы, мин монда гына сөйләшә башладым. Анан соң татар теле, анан нәрсәдер еще. Монда гына сөйләшә башладым дигәч, гафу ит Айнур белән, монда гына сөйләшә башладым дигәч, Айнур теге хәзер уйлардыр, ну ишетеп тора, монда гына килгәч. Әйбәт сөйләшә ул. Юк, бик әйбәт, шуңа күрә әйтәм. Безнең монда нәрсә, мин Татарстанга килдем, монда, например, икенче әйбер бар. Син татарча сөйләшәсең, кеше белән кем әйбәт сөйләшә, ул әйтә, ой, синең шундый куркыныч акцент, дөрес әйтмисең, монда склонение не то, это не то, и сине в комплексы вгоняет. И еще әйтә, син типа дөрес татар түгелсең. Сизәсең моны? Или, например, бар еще шундый фактор религии. Монда тоже очень важно. И күп татарлар, олар если типа син что, типа там уразаны тотмыйсың или этот, и син типа дөрес татар түгел тоже. Вот. А еврейларда, оларда нет такого, олар не смотрят, типа, обрезанный, не обрезанный, да, еще что-то. Шунды еберлер юг, олар всех... За то же уж не смотрят, она такая. Да? Бар инде бар, такая қора беруші, текшір беруші, юг біздің. Ну, аңлысың идея. Үрінсәгіна мұшадамаш. Башта бірінші ебер должен быть бик массовый. Кіші просто должен оларға тиеш, что ул там татар, башта шунды идея. И шуның үшін как раз біздің вот проект бар, чтобы татарлар турында просто сөйләшсеннәр, чтобы был просто повесткада булсын. Татарлар турында просто сөйләшәбез. И без шундай берләр, без еще акциялар эшлибез. Менә минем дус кызлар белән Лейла, Лерон, Алсу, Хафиз, без акция җибәрдек. Типа жыябыз татарларның логотипының өчен, типа жыябыз Артемий Лебедевның студиясына типа акча. И бөтен семья аның турында язды. Менә. Или, например, без эшли башлаганик дус егет белән тоже татар өстәл уеннарын. И тоже бөтен семья аның турында язды. Язык салыш бар ем? Язык салыш бар ем? Ну, типа того. Или без, например, эшләдек бер чара, койда без, җирдек татарларны и сказали, что типа кем монда рушай сөйләшә, аларга штраф. Ну, типа, һәр урыс сүзенә 10 сум штраф. И тоже бөтен семья аның турында язды. И понимаете, аңлыйсыңбы, то есть ниндидер уже повесткада син әзрәк, аны вот безнең идея, что ул татарлар повесткада просто булырга тиеш. Анан койдадыр кемдер аны карый, такой, мин бит татар, типа, а что вообще не, вообще безнең турында сөйләшәләр, типа, начинает үзе ничектер карый башлый. И шуның өчен кирәк зур урыс телендә контент. Вот правда в том, что татарларда зур процентта алар урыс телендә сөйләшә, а татар телендә түгел. Татарстанда. И вообще бөтен татарлар. Регионларда юг, вот мин сезгә сүз бирәм, юг организациялар, койда вот җыелалар, и татар телендә генә сөйләшәләр. Только русча. Мин Татарстанда бик дөрес әйтмәдем, шәһәрләрдә шулай. Шәһәрләрдә шулай, шәһәрләрдә чыннан да күбесенчә татарлар татарча сөйләшәләр. Моны беренче әйтеп булмый, моның теге күршедә бик күп булгач урыс телендә сөйләшә торган халык шуңа ияләшә бара. Һәм ничек тә булса, ул сөйләшергә мөмкин татарча инде. Я танышлары белән теге бары тик татарча гына сөйләшә торган. Әмма шәһәрдән ераграк китсәң авылларга, авылларда бары тик татарча сөйләшә. Демәк, сен беренче адым моны әйтәсең,
тотарлар турында сөйләргә. Айе. Рус телендә булса да, Инглишчә, татар телендә, инглишчә булса да, Төрлечә. барысы да ярый, әйме? Айе. Аманда нәрсә? Беренчедән, кешеләр үзенең татар Айе, дип, беренчедән самоидентификация, то есть иң татар зур дип уровень. белергә тиеш. Вот воронкада самоидентификация. То есть синеңчә ул беренче, менә без хәзер беренче этапта. А без аманда Татарстанда кешеләр беренчегә чигаралар либо татар телен, либо динне, либо еще что-то. Ну, дин ул тоже хороший, онда, ну, бар әйбер. Ну, минем шундый күп примерлар, кем дингә кереп китә, алар күбрәк дингә китәләр. Алар вообще типа, ну, национальный берләр. Айе. Алар милли барбашылар күрмиләр, бары тик теге дин аша гына карыйлар. Ну, бар инде позитив моментлар, например, что безнең Дум РТ, алар татар телендә алып баралар. Ну, җомгаларны, еще ниндидер әйберләрне. Мин дә үзем, ну, барып караганым бар, и вообще шәп. То есть там мулла басып тора, имам татарча сөйли. Хотя кешеләр сорау туды безнең теге тапшыруның темасына якынрак. Менә син бит инде Питерда укыдың, анда үзенең татарлыкны ничектер ныгыттың, менә һәм Казанга тартыла башлады. Айе. Менә киңәш бир. Менә хәзер бит регионнар менә бу видеоны карыйдыр дип өметләнәбез. Менә анда утыралар кешеләр һәм аларның татарлыгы шулай ук нык, мәсәлән, әйме? Аларга Казанга килергәме? Ләкин калыргамы өйләрдән? Вот ничегрәк менә бу процессны оештырырга? Менә монда плюслар һәм минуслар. Аз гына ачыклап кына җибәрәм, Рамилнең менә сорау белән бәйле. Менә күрдеңме, син әйттең, мин Питердан киттем, һәм бу Питердагы булган ниндидер бер шундый эшли торган сезнең оешмагыз хәзер таркалды. Әмма син монда килеп нидер эшне алып барасың, чөнки үзеңә сиздең, үзең аңладың, ничектер монда уңайлырак, яхшырак дип, бүтән сәбәпле дип. Бүтән регионнардан Казанга кичеп килергә бармы сәбәп? Менә шушындый әйберне таркатып, монда килеп көч җыеп кире кайтарган. Без чакырамызмы Казанга барлык активистларны, ләкин или нәрсә безләр? Или регионнарыгызда эшләдергәме лучше? Ничек күрәсең син? Минемчә идеаль система шундый. То есть Казанга кирәк татарларны, ну, тартырга. Һәм алар монда киләләр, актив булалар, и мин думаю, что, например, даже без ничектер еллар үткәч, без уже, может, там сможем кайдар, например, баллотироваться, идти, синең, может, тоже ниндидер бар, например, политическая амбиция, син да ниндидер. И когда, например, без корябы может и чем-то сможем ничектер влиять, можно будет ниндидер система төзергә. То есть Татарстаннан ниндидер система, что без шул оешмаларны онда помогаем, например, делать. То есть на ну, вот как бар бит инде типа франшизная система. Ул ничектер бит шли. То есть төрле франшизалар бар, организацияларны. Чиккенәле, менә безнең франшизалар турында Рамил белән инде чак-чак пальцы синең иң теге үзең ясаган, үзең эшләгән франшиза бит, Татарстанда бар. Мин аннан киткәч, аңлашыла, Шаулыда башланып китеп. Мин аннан киткәч, анда кешеләр калды. Аңлашыла. Һәм инде менә һәрбер проектны без ясаган, без Шаулыда, мин шулай ук Казанга күчтем Шаулыдан. Айнур сыман тартылдым, только мин теге Татарстанның ишеннән килдем. Айнур тыштан килде. Менә Казан тарта үзенә. Ләкин менә Шаулыда бүтән ясаган проектларда ниндидер кеше калдырырга тырыштык. Менә шуңа үземнең сүзне шуңа алып барам мин. Менә регионнарда эшләгән актив егетләр, кызлар үзләренә ниндидер смена поколения әзерләргә тиеш. Менә мин берәр кашан моннан китәм, һәм бу организация ул минем өстә генә булырга тиеш түгел. Теге минем исем белән генә бәйле булырга тиеш түгел. Бу организациянең үзенең исеме һәм үзенең структурасы эшләргә тиеш. Мин китсәм дә генә эшләргә тиеш. Менә шундый организациялар һәрбер актив кеше калдырса, бик шәп булыр иде. Рамил, бу Шекшәп пати үзе эшли, Татар Продакшн фирма мине оештырган хәзер үзе эшли. Мин киттем, ул үзе эшли. КВН Шаулыны, КВН үзе эшли. Карале, синең менә шушы мотор итеп әйтеп бетергән фикереннән соң мин бер генә сөйләсем килә. Кайда тавыш бирергә сезнең өчен, Рамил? Сезнең өчен тавыш бирәсем килә, сезнең программагыз. Юк, минем политический амбициялар юк. Минем иҗади амбициялар бик зур. Көчле. Менә карале. Күрә менә Айнур. Дөрес. Менә хәзер безнең битендә син дә генә үзең әйттең, регионнарда бик күп яшайлар, ничектер теге кызыксыналар күрәләр дип безгә. Димәк калды менә шушы хәзер эшне башлап җибәреп таратыргамы? Я аның теге үзенең нидер бармы? Ничегрәк әйтим теге авыр яклары, теге кыен ничектер теге эшләп булдыра алмый торган бәки яклары бардыр. Нәрсә белән бәйле менә беренче чиратта шушы бердәмлекне оештыру. Менә беренче чиратта бары тик әле интернетта гына булса да, бергә җыелып, бергә карап.
бергә күреп. Ну, интернетта уже кешеләр ничектер нәрсәдер анда җыелалар. Например, тот же ниндидер Тотар малай. Анда 100 мең кеше, алар бит күбесе төрле регионнардан да бар кешеләр инде. Районнардан. Алар җыелалар. Шундый. Икенче сорау нәрсә транслировать аларга, аларны җыйгач инде. Контент кирәк. Ниндидер. Менә безнең основной проблема инде Татарстанда безнең контент юк. Татар интернетында юк әйбәт контент. Сыйфат. Булса да аларны карамыйлар, потому что кызык түгел карарга ниндидер лекцияны, кызыклырак карарга ниндидер вайнерларны, ничек алда. Кыскача гына, берничә секунд. Берәңге казыйсың анда. Менә рус контентын зур менә шул ук дуть төшерә анда. Миллион ниндидер проектлар бар, анда бит 1 сәгатьлек контентлар, барыбер кеше аны рәхәтләнеп карыйлар. Может, если без шулай эшләсәк, может, то тоже Менә бу контент бит безнең 1 сәгать барачак. Менә комментарийларга языгыз, менә бу вот кто до отсюда досмотрел, плюсаните в комментарий. Шуннан да комментарийларны калдырыгыз. Менә шушы якка таба безнең хәзер бүгенге әңгәмәбездә кирип киткәч, нәрсә генә әйтә алабыз. Әгәр дә бар икән теләк, кемнеңдер ниндидер үзенең проектын эшләү, кайдыр башкару, ничектер аны теге зур ниндидер аудиторияга күрсәтү тәкъдим итү. Без шушы якта эшне алып барырга тырышачакбыз, ничек тә булса, безгә барыбызга да элемтәдә торырга кирәк. Менә шунысы иң мөһиме, элемтәдә торырга кирәк. Менә бер әйтеп китәсе килә. Татарка бар бит. Шул ук Little Bigның йөргән кызы, ул Чаллыдан. Чаллыда яшәде һәм шулай Питерга китте. Һәм менә ул үзенең беренче клибын төшергәч, YouTube'га керткәч, анда бит, бигрәк күп комментарийлар булды. Шул комментарийга кирип карадым, нәрсә язалар микән дип. Анда, белмим, 100-200 комментарий булгандыр бер темага. Наконец-то мне пригодился татарский язык. Менә бит. Понимаете? То есть менә кешеләргә татар теле ул кирәк түгел сыман менә. Бу бит зур ялгышу. Нигә мин аны, кстати, укыдым. Менә мин хәзер минем өчен, вот син дөрес әйтәсең, минем өчен мин Казанга килдем, минем бар иде иллюзия, что мин монда киләм дә бөтенесе белән татарча там. Исә магазинда, шунда татар. Шундый ситуация юк. И мин үз-үземә ниндидер искусственный берләр эшлим, чтобы татарча сөйләшергә. Уйлап чыгарасың. То есть, например, там дуслар белән специально, чтобы без җыелабыз там, или ниндидер чараларга барасың. Если без реально вправде посмотрим в глаза, нету в обыденности юг моментлар, когда син татарча сөйләшә аласың. Әйдә берәр флешмоб үткәрәбез, менә июль айы гомумән татарча гына сөйләшергә. Мин катнаштым бер шундый флешмобта, 7 көн татарча гына. Лиля Леронаны оештырган иде. Сез тоже башта шуның белән башлагыз, аннан ойны уже этот 7 көн. 7 көн. Монда Рамил, моның бит тагы әйбәт ягы да бар. Монда теге үз-үзеңә ниндидер шундый вакытта сүз бирергә кирәк, дөрес иттереп, яме? Һәм әйтергә кирәк. Мин бары тик сөйләшәм татарча гына, ялгышсам нәрсә була? Мәсәлән, ялгышсам түгел, русча русча я бүтән чит телдә сүзне кушып әйткән нәрсә була? Монда үзең әйтергә кирәк. Мәсәлән, әгәр дә син спортка тартыласың килә икән, бер русча сүзе, мәсәлән, 10 отжимание, 10 мәртәбә ясыйсың. Күз алдына китереп кара, әгәр дә син татарча начар беләсең икән, син бик көчле спортсмен булачаксың. Шул ягы бар. Или есть, например, бер ФМК җибәрәсең. Вот, менә нәкъ шулай. Иң әйбәте, конечно, иң әйбәте әлбәттә бу теге, ничегрәк әйтә, накажем рублем диләр. Русча ансашына да шулай. Рамил, бу бит каралы син, әгәр дә теге һәрбер русча әйткән сүз өчен бер фондка 100 сум ата барасың икән, ай ахырында мин бу айда менә ял иттем. 70 мең җибәрдем төрле фондларга. Икенчедән, мин уйлый башлам, вот без шундый идеялар белән не заблуждаемся ли ми? Не заблуждаемся ли ми? Төрле булырга мөмкин, дөрес әйтәсең. Может, ул естественный процесс, что телләр бетә, халыклар бетә. Может, без оны типа просто тормозим? Ашыкма, монда әйтеме кайсы ягы бар? Айдан мәсәлән әйтәсең килә. Син әйтәсең ич менә бу бик естественно. Бу шулай. Иногда шундый уйлар килә бит сезгә. Менә без мин сине бик тә аңладым. Шуңа күрә әйтәм, син бит әйтәсең естественно, бик тә бәлки бик тә дөрестер, менә шулай итеп телнең кайдыр китүе һәм юкка чыгуы. Нәкъ шулай бик тә дөрес, аның көрәше юкка чыкмаска. Калырга. Нәкъ шулай. Алар бер-берсе белән бәйләйбер. Карагыз, менә татар теле дигәндә, менә мәсәлән, минем, поколение, минем әти-әниләр поколениесі, коммунизм булганда, монда бит татар телендә беркем дә сөйләшмәгән. Миңа шулай сөйләделәр. Автобусларда русча аралашканнар, Казанда да, Чаллыда да татар теле вообще менә монда булган. Хәзер барыбер теге федераль артистлар дагы теге йолдызлар арасында татарлар булмаганнар. Хәзер барыбер минемчә ниндидер менә
проблема да күренем, теге татар телен мәктәпләрдә бирмиләр, проблема чыкты. Һәм шул ук вакытта татар теле дә күтәрелгән сыман. Менә бездәге менә татарча аралашабыз. Шул ук татарка, YouTube'та миллионнар просмотрлар җыя. Айгел, мой парень татарин дигән җыр вообще гөрләде менә. Хәзер дә тыңлап йөрибез без 1 миллион просмотр анда. Бигрәк хәзер бигрәк күп менә шул татар егетләре, татар идентификация турында барыбер ниндидер күтәрелеш бара. Менә шул ук форум татарской молодежидан бигрәк күп актив кешеләр дәген. Ну, менә минемчә, может быть, менә хәзер шул вакыт, гомумән шул вакыт, кайчан без шул ук менә син әйткән 10-20%-ны җыеп теге тагын да ныграк шул теманы бүтән татарларга таратырга. Шулайдыр. Менә дөресен әйткәндә, Айнур, менә хәзер син үзең интернетта инде хәзер төрле проектларны эшләп карагач, үзең күргәч, нәрсә әйтә аласың? Менә шушы проектлар татарча, татар телендә, я татарларча бара торган проектлар. Карыйлармы? Популярлык Үрдәк ТВ, YouTube канал. Менә карыйлармы? Минем инде төрле кисләр бар шул турында инде. Башта вот беренчедән эшләсе килә, чөнки аны карыйлар. Эшләсәң, ничектер эшләсәң, нәрсәдер карыйлар. Юк инде, что каждый выпуск инде 100% попадание. Нәрсәдер карыйлар, комментарийларны язалар. И безгә әзрәк җитми трафик. То есть без продуктларны эшлибез татарлар, и безгә җитми трафик, то есть аудитория. Вот. И без аны әле табарга өйрәнмәдек, ничек аны, то есть ничек таргет җибәрергә. Нинди вариантлар бар? Ничек менә бүтән татарларның игътибарын менә интернетка, YouTube'ка кертергә? Ярыймы, әзгенә менә шу сорауга әзгенә үзгәртеп бирәм, теге ике төрле бер үк сорау булмасын өчен. Ике бер төрле дөресрәге. Менә синең уйлавың буенча хәзер шу проектларны эшләгәч, нәрсә белән кызыксына шушы татар тамашачысы интернеттагы? Нәрсә белән кызыксына? Нәрсә күбрәк кызыксындыра һәм нәрсәгә игътибар итә? Ну, опыт безнең тәрҗемә буенча, ул инде entertainment, больше развлечение. Вот самое простое. Мәсәлән? Ну вот как раз шундай, ну, например, безнең, еще раз примерлар безнең роликларда, безнең иң күп караган ролик топ-5 самых богатых татар. Менә. Шундай, ну, тема на расслабоне, да? Посплетничать онда, акчалар кем? 5 иң бай татар дөньядагы. Хит-паратлар. И алар онда кешеләр язалар. Ой, ул типа алама кеше, типа ул начар, типа ул наворовал. И кеше вот вовлекается. Или, например, безнең еще ролик бар, ну, который зашел инде, там Уразова против Юлякшина. И без выясняем, кто из них круче. Ну, ниндер параметрлар буенча. Эстрада, звезды, обсуждение жизни. Менә шушы эстрада булгач, йолдызлар булгач, без аңлашыла, аларның үзләренең җанатарлары бар. Алар артыннан гел күзәтәләр. Аларның тормышларын күзәтеп карап торалар. Кара әле, бу 5 иң бай татар дөньядагы бит, неме? Дигәч, бу видеога сылтаманы безнең видеосына куярга кирәк. Әлбәттә, беренче чиратта кирип карагыз. Менә шуның турында сүз. Менә күрдегезме, безгә килде кунак, аның бар үзенең YouTube-та инде татар телендә татарлар өчен эшләнгән проекты. Без әлбәттә бүлешәбез моның белән. Без әлбәттә сезгә нәкъ шулай тәкъдим итәбез. Менә нәкъ шулай төрле проектлар бер-берсе белән кушылып, безгә менә шушы беренче көчне проектның уйыштыручыларына үзләренә биреп җибәрергә кирәк. Без үзебез бер-беребезнең проектларыбызга этәргеч булырга тиеш. Шул менә бар бит шундый анекдот татарлар һәм яһудлар турында, татар белән белмим аның эштеләген оныттым. Анда атка инде. Ат ничек була әле? От татарча. От. Бездә а хәрефенең үзенчәлеге бар. А белән о бергә о. Ну менә шайтан белән баралар. Бер котелда инде теге бер казанда яһудлар, икенче казанда татарлар. Яһудлар казанда янында анда берничә охранник тора, берничә. Татарлар котелында бер сакчы да юк. Нишләп болай дип сорадылар, беләсезме аны? Мәсәле. Яһудлар бер-берсен чыгаралар ди. Кошалар, шуңа күрә без аларны саклыйбыз. Татарларны ничек сакламыйсыз? Алар берсе чыга башласа, икенчесе аягыннан тарта, кире. Теге кая киттең әле син дип. То есть, менә шул татарларның ниндидер бар инде ул татар башын татар ашый дип. Син шуны бит әйтәсең. Зависть. Ничек татарча була зависть? Көнчелек. Менә татарларда ниндидер ул безгә теге бар шундый ике татар ашкан. Наказание мәлле. Ике татар ашкан? Беләсеңме шундый тоже? То же самое инде, шул смысл. Ике татар ашкан. Җитми. Карагыз әле. Шул менә әйтеп бетерәм. Менә
күншілік тотарларда ол нешіктір бізге наказаниясы ма тегі ментальностьта нендер файл міне қолған оларның ана міне шығарып тегі отырғайды шүплікке еме лекин әйдәгіз бізден башлайық міне тегі бір-бірімізді нешіктір yoratып қарап тегі наоборот үске шығартық тегі бір-бірімізді кері тортмасқа керек. Менә безнең эш менә шушы дөрестерәге, шушы эшнең менә шушы кыен ягы, менә шушы иң күп нидидер эш китерә торган иң күп хезмәт куярга кирәк ягы, менә шушы максатка барып җитү. Менә аның әйткәндә сүздә бик җиңел эшләве, бер-беребезгә дип, әмма теге эшне башлагач барыбер да. Менә хәзер үзеннән башларга кирәк. Мәсәлән, минем аркада, мәсәлән, кемгәдер авыррак, минем аркада кемгәдер җиңелрәк, кемгәдер теге рәхәтрәк булып китә, эше алгарак китә. Һәм безгә өйрәнергә кирәк менә шушы хиснең яхшы ягын, менә шушы хистән теге нидидер дөресрәге менә ләззәт алырга дисәң дә була менә. Ой, кемгәдер булыштым, караль, ничек әйбәт туры килде, Аллаһына рәхмәте. Ничек әйбәт туры килде. Күрше үзенә яңа машина алды. Менә молодец, афәрин егет. Менә мин аның Volkswagen, минем Жигули. Мин афәрин егет. Мин наоборот булдырды. Булдырды. Ярыйсы минем Audi. Вот сіз күләсіз, а мин башта тоже шулай уйлаганым, анан мен уйлый башладым, что ул без чувства наоборот тотарларны алга наоборот алып бара. Так. Ул беләсезме, немножко как здоровая конкуренция. А конкуренция всегда заставляет, алга барырга. Үсешне бирә. И без күрәбез, типа, күршедә чё, типа, яңа там Mercedes, типа, миңа кирәк еще. И башлана шул гонка. И бүтән татар авыллары алар матур. Матур. А икенче авыллар безнең илдә шундый алар төпләре, капкалары, тәрәзәләре. Теге декорациялар бик матур, а эчендә нәрсә? Эшен нәрсә белән тутырырга? Башкортстандан килгән кызлар белән эшен тутырабыз. Шулай. Хәзер кара. Или, например, икенче шәһәрләрдә. Бар там, например, күп крепкий там армян диаспоралары или еще что-то. Но аларда, например, жесткая вертикаль. А бездә горизонталь. То есть безнең, например, бер урыс шәһәрендә может быть 3-5 татар оешмасы, которые конкурируют. 2 там имам, тоже татарлар, которые друг с другом воюют. И понимаете, и с одной стороны как бы выживает будто бы сильнейший. Дин белән дә бәйле. Ул ягы дин белән дә бәйле, бездә вертикаль булармы? Чөнки син ни дигән вертикаль булса да, син киләсең мәчеткә, и менә без бер тигез. Да бер нинди вертикаль юк. Моның әйтимме, кайсы ягын кайсы ягы турында әйтәсе килә менә шулай. Син бит әйтәсең, чыннан да бу конкуренция әйбәт, лидерлар өчен әйбәт дип теге. Дөрес. Чөнки менә үзегез карагыз, күп кенә безнең Россиянең күп кенә регионнарында төрле менә шушы җитәкче постларын кемнәр ала? Татар халкы, татар кешеләре. Чөнки чыннан да үзе менә аерым теге бер ни буларак көч нидидер. Ул чыннан да көчле. Безгә менә хәшә бердәмлектән дир көчне чыгарып, дөрес иттереп, чыгарып тарату турында. Менә шушы эш бара. Чыннан да Рамил, безгә Айнур, безгә хәзер тапшыруыбызның ахырына килеп җитәбез. Вакыт буенча бара. Айнур, син Казаннан тагын бер икенче шәһәргә китәсеңме? Планнарың ни дидер? Менә Казанда каласыңмы син? Минем глобаль план шундый. Минем бар теләк яшәп алырга кайдадыр Европадамы, Америкада. Ниндидер инде чит илләрдә. Чит илдә. Син бит инде барыбыр да Рәсәй кешесе, Рәсәй эчендә яшәгән. Чит илдә. Карарга, ничек анда эшләргә, ничектер. И аннан иң әйбәт опытны менә мин телим Казанга кайтып Татарстанны әле минем ниндидер мөмкинлек юк. Чөнки, безнең шундый инде система политический, что мин даже берәй нәрсә эшли башласам, монда, как бы опасно. Не то, что опасно, инде ул ничектер бездә не сильно приветствуется и ничектер невозможно строить систему и прям нәрсәдер кардинально менять. Или конкурировать. Даже вот безнең конкурировать пока невозможно. Например, син теләсәң, даже депутат булырга кайдыр керергә, син не сможешь конкурировать. Вот так, сиңа подойдут, скажут, егет, типа, давай не участвуй. И безнең бар примерлар, сиз аны кем в теме инде сез беләләр, безнең татар тусовкасында күп дуслар бар, кем пытались, что делать, и сез беләсез кайда алар, нәрсә булды. И мин ышанам, хыяланам, что ниндидер була вакыт, кайчан Россия демократический ил була да, безнең килә мөмкинлек, без шул вакытта нәрсәдер эшли башлый алабыз. Әле минем максат инде бүтән көчне интернетка җибәрергә. То есть интернетта развивать. И мин аны эшли алам, например, даже китеп, ниндидер контент.
Еще біздің тотарларда бит бар шундай, сен өзің Татарстанда бір нәрсе эшләсәң, сен типа, бар. А вот сен китсәң, анда нәрсәдер эшләсәң, анда ниндер исем алсаң, син уже монда кемте. Например, безнең бар бит, типа Эльмира Калимуллина, Дина Гарипова. Алар монда там ходили, беренче каналга барып нәрсәдер эшләп, только монда смогли, килеп вернуться уже нәрсәдер эшләргә. Ул яктан карагандан син дөрес әйтәсең, әмма бит аның тагы бер зур ягы да бар. Аны турында онытмаска кирәк. Бу безнең илнең иң зур каналында, беренче каналда үткән проект, Голос дигән ошо проект. Ул проектка бик күп рекламасына киткән ия. Аның әлбәттә бик күп акча тотып аңа беренче чиратта һәм алар шушы проектта беренче һәм икенче урын алган кеше. Бу теге мондый гына алар җиңү белән кайттылар. Алар җиңделәр һәм тагы икенче урын алдылар. Аның шул ягы бар. Юк, аларның менә шул хәтле таныклы булуының сәбәбе шул дип әйтәсем килә. Синең фикерең, мин ризалашам, дөрестән дә шулай. Татар булып, әгәр дә читкә китеп бер нәрсә эшләсәң, әзме күпме, синең турында ничектер сөйлиләр. Татарстан эчендә авыррак. Монысы да дөрес. Чөнки бу сыйфатлар тора. Беләсеңме син? Анда ул берәү генә андай бер эшли торган кеше. Ә монда без йөзләгән. Монда күп. Еще монда бар шундай бер, что ниндер, связи, еще что-то, например, там бар ниндер проектлар. Вот, например, бар үзгәреш җиле, сез беләсез аны. И анда күп кеше там Венера Ганиеваның укучылары катнаша. И аны күп кеше кемдә җырчылар беләләр. Ничек анда кирип китергә, нинди кастинглар бармы, без белмибез. Минем хатын җырчы, мин бер ул әйберләрне мин карыйм инде, отслеживаю. И, например, Эльмира Калимуллина Голоска барып җиңмәсә, ул могла бы вот свободной конкуренции нәрсәдер монда Татарстанда эшләргә, вот тоже до конца непонятно. Понимаете, Менә соравым бик әйбәт, бу безнең Алла бирсә алдагы тапшыруларга бирә торган соравыбыз килеп чыгыр микән? Әгәр нәтиҗә нинди безнең? Нәтиҗә ниндине? Нәтиҗәне сорый гайдагыз Айнурдан ничек уйлый микән Айнур? Менә бүгенге көндә ул әйтә башлады, хәзер инде үзенең. Бүген безнең тема чит илләрдән, чит регионнардан Казанга килү. Менә нәтиҗә шул темага. Мин уйлыйм, что сез, если регионларда яшисез, сезнең бар мөмкинлек, нужно Казанга күчәргә, монда тормышны башларга. Сез бер үзегез булсагыз, синең хатының бармы? А синең? Монда без без вариантов, поэтому икенче егетләрне табып, кызларны табып, гаилә эшләргә, яшәргә, ниндер актив булырга. Ләкин регионнарда ниндидер поколение калдырырга. Ләкин регионларда калсак, сезнең анда инде тоже ниндер эш алып барырга. Эшегезне дәвам итүчеләр. Юк, Казанга килсәң, син артыңда калдыр берәр кемне. Без шулай эшләмәдек. Без шулай эшләмәдек, и ул безнең инде ошибка булды шундый. Анда яна ялгышлык булса, сезнең битне барыбыр да алдагы планнарыгыз. Анда кемдер Питерда, кемдер нәрсәдер эшли. Анда бар Альбина Ишмурзина бар. Юк, безгә әйтәсем килә, Питерда бик күп халык яши, һәм алар төрле әйберләр эшлиләр. Даже без булганда анда 5-6 организация эшләп барды параллельно. Менә ничек, бүгенге көндә шулай. Бик зур рәхмәт Айнур килгәнең өчен. Чыннан да бүгенге шушы әңгәмә без кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Күрдегез, менә төрле яклардан кайта халык, бәлки чираттагы кунагыбыз бөтенләй чит илдән килгән татар булы, илдән үк дип әйтим. Айнурны нәкъ шулай чакырыбыз бергә. Менә Айнур әйтер ничек күрәсәйдә. Язылыгыз Урдек ТВ-га, язылыгыз безнең беренче каналга, лайклар, комментарийлар, алар барысы да бик кирәк әйбер. Фамиль, менә язылыгыз дип әйтәбез, без чакырабыз да, халык сорау бирер. Ник? Тик. Әнә сезгә шундый җавап. Бик зур рәхмәт барыгызга дагын. Киләсе очрашуларга кадәр сөйләгез, карагыз безнең подкастларны, сөйләгез дусларыгызга, әтиеңнәрегезгә күрсәтегез. Менә сез әйтерсез, карамадым, кызык түгел дип, бүтән кешенең бүтән фикере булырга мөмкин. Аннары сезгә дә кызык булып китергә мөмкин. Пока.